2020 yıl ne kadar gına qotlaulı bulmasın, Tatarstan il iqtisadında oldunғы pozitsiyalarini saqlab qola aldı. Rossiyada sanoat yetishtiruvi ham topshirilgan turak ko'lami bo'yicha respublika 4-o'rinda. Tizilish ko'lami bo'yicha 6-chi, tovarni birimlab sotuv aylanishi bo'yicha 7-o'ringa chiqdi. İnvestitsiyalar jalb etish tubaklar isimligida bizniklar 1-o'nliqda. Umumiy ko'rsatkichlar bo'yicha Idil bo'yi federal okrugida 1-o'rinni saqlab keladi. Tulayim tubak produkti ko'lami bo'yicha bu yil былтыргыдан qolishmay 2 trillion so'mdan ortib ketdi. Pandemiya şartlarında Tatarstan предприятиеләренең тотрыклы эшләве күрсәткечләрне саклау гына түгел, яңа заводлар ачырга да мөмкинлек бирде. Три, два, один. Сильную Россию делают сильные регионы, такие как Татарстан, отмечающие в этом году свое столетие. 2020 ел республикада 2 зур вакыйга белән истә калачак. Президент әйткәнчә, шуларның берсе ТАССРның 100 еллыгы. Быел бәйрәм уңаеннан республикада 15 мең тонна узды. Аларда 9 миллион кеше катнаша. ТАССР әлеме бөтен дөньяны әйләнеп чыга. Республика үсешенә зур өлеш кертүчеләргә ТАССРның 100 еллыгы медален бүләк иттеләр. Беренчесе зурлап Минтимер Шәймиевкә тапшырылды. Шәймиев Минтимер Шәрипулла бүләкләнә. Юбилей елында үзенчәлекле вакыйгалар, тарихта беренче тапкыр милләт җыены дип аталган зур мәҗлес узды. Анда татар халкы өчен мөһим документ кабул ителде. Президент каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия төзелде. ТАССРның 100 еллыгы магистрале Зур Казан буҗрасы ачылды. Кабан күле яр буе төзекләндерелде. Яшьләр өчен Урам экстрим парк эшли башлады. Икенче зур вакыйга бөек җиңүнең 75 еллыгы. Быел ул катнашчылар саны аз булса да барыбер узды. Сугыш елларында җиңүгә өлеш керткән өчен Казанга хезмәт батырлыгы даны шәһәре исемен бирделәр. Совет солдатына һәйкәл куелды. Республикага герой шагыйрыбыз Муса Җәлил исемен йөртүче очкыч килде. Сәясәт өлкәсенә килгәндә 2 зур вакыйга игътибарга лаек. Җәен Татарстан халкы Россия конституциясенә үзгәрешләр кертү өчен тавыш бирүдә актив катнашты. Көзен республика президентын сайладык. 83%-тан артык тавыш тиеп, анда Рөстәм Миңнеханов җиңде. Татарстан у нас действительно по основным показателям является лидером среди всех субъектов федерации. И это так и есть. На самом деле так и есть. Но все это достигнуто в результате вашей работы. Пандемия иң зур игътибарны медицина тармагына юнәлтергә мәҗбүр итте. То, что сейчас мы видим, это сплав технологий, оптимизации. Быел Татарстанда 8 мәктәп, 29 балалар бакчасы төзелде. Республикада быел беренче адымнар күп телле комплекслары Казан белән Алабугада ачылды. Билимгә һәм бердәмлеккә юл. Бу бик игътибарга лаеклы әйтер идем лозунгы. Татарстан авыл хезмәтчәннәре быел рекордлы 5 миллион тоннадан артык ашлык җыеп алды. Соңгы тапкыр мондый рекорд 2008 елда куелган иде. Сөт җитештерү, бәрәңге җыю буенча да республика Россиядә беренче урынны били. Быел галимнәр ТАССРның 100 еллыгы дип аталган будай сорты уйлап тапты. Татарстан авылда яшәү сыйфаты буенча төбәкләр арасында 4-нче урында. Безнең ишегалды президент программасы нигезендә 1100 ишегалды төзекләндерелде. Шулай ук республикада гамәлдә булган 49 программа буенча ФАП, лагерь, спорт сарайлары, мәдәният йортлары төзелә. Милли китапханә яңа бинага күчте. Актанышта Әлфия Абзалова һәйкәле Тукай районында Илһам Шакиров сыны ачылды. Туган авылы Әнәктә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевка бюст куйдылар. Ул оештырган Яңарыш фонды быел 10 еллыгын бәйрәм итте. Ел югалтулар белән барды. Без чын күңелдән яңа еллар башка булай зур югалтулар алып килмәс дип ышанабыз. Алда безне яңа проектлар, яңа тормыш көтә.